Ekranlar yanına yakınırak hürmetli юбилярыбыз Халиде Хөсейин кызы Байрашеваны чакырабыз. Шираттагы котлау хаты сезгә атап язылган. Баймак районы Акмурун авылында туып үсеп, хәзерге мизгелдә Илеш районы Югары Ярки авылында яшәп ятучы кадерле әниебезне Байрашева Халиде Хөсейин кызын 60 яшьлек юбилей белән кайнар котлыйбыз. Әниебез 1960 елның 3 гыйнварында матур, тату гаиләдә аваз сала. Үсеп җиткәч, Сибай шәһәренә медицина уку йортына белем алырга керә һәм аны уңышлы тәмамлый. Юллама буенча ул Илеш районының үзәк дәваханәсенә җибәрелә һәм өлкән шәфкать туташы булып эшкә урнаша. Башкарган хезмәтендә ул үзен гел актив яктан гына күрсәтә. Бөтен конкурсларда катнашып бара. Эшли башлаган чорда үзенең тормыш иптәшен, безнең әтиебезне Байрашев Сергей Василий улын очрата. Һәм 1981 елны алар матур гаилә коралар. Кайнанасы Клара Барый кызының соңгы минутларына кадәр уңган, акыллы килене булып 36 ел бергә тату яшиләр. Әти белән әни безгә, 3 балаларына Дима, Алсу, Ларисага гомер биреп, җил давылларда тидермичә олы тормыш юлына озаталар. Бүгенге көндә инде 6 оныклары үсеп киләләр. Хөрмәтле әниебез, бүген барыбыз өчен дә иң якты, илаһи, зур бәйрәм. Сиңа 60 яшь тулды. Әмма син безнең өчен һаман япь-яшь әле. Без агарткан чәчләрең, битеңдәге җыерчыкларың, йөрәк борчуларың өчен кичерсәң иде безне. Авыр сүзләр әйткән яки үзебездә белмичә рәнҗеткән өчен гафу ит. Улы йөрәкле, бик мәрхәмәтле, сабыр, киң күңелле кеше син, әни. Безнең таяныч та, ышаныч та, яклаучыбыз да, саклаучыбыз да. Мәңге яшә безнең янәшәдә. Киңәшләрең, гамәлләрең, сабырлыгың, ярдәмең белән үрнәк булып бер дә авырмыйча. Безнең өчен гел сөенеп яшә. Без сине бик нык яратабыз, әниебез. Син бит әни безнең өчен кояш. Синнән нурлар алып яшибез. Озак яшә, мәңге яшь бул, иң кадерле, якын кешебез. Еллар уза дип моңсуланма. Гел яшьлектә калсын күңелең, шатлыкларга күмелеп безнең белән гөрләп үтсен калган гомерең. Озын гомер бирсен Ходай сиңа, кояш бирсен нуз һәм яктылык. Балаларың, оныкларың сиңа китерсеннәр иде гел шатлык. Ихлас тәбрикләүләр белән балаларың Дима, Алсу, Лариса, киленең Женя, кияүләрең Айрат, Ильяс, оныкларың Владик, Костик, Камила, Сафина, Алиса һәм Шамил. Хөрмәтле Халиде Хөсейин кызы, без дә тормыш гөлләрегез, балаларыгызның рәхмәт сүзләре белән суарылган җылы эчтәлекле хат юлларына кушылып, сезне матур гомер бәйрәмегез белән тәбриклибез. Якты алтаңнар, тормыш шатлыклары барыр юлларыгызны киләчәктә бизәсен. Балаларыгызның күңел җылысы, назы, йөрәк тулы бәхет нурлары, шатлык шаткылары сез барыр юлларны яктыртып торсын. Иң матур җырларны сөйләп алып килдем. Эштә уңган шушы кулларыңны җылысында тыйдым яшемдә. Кулларыңа килем сәҗдә кылам. Рәхмәтен кәй барысы İşimde Ümidelim gey kullarından
Yaşırmışız inkar uğruna. Senin kullar jiteklerimine meşakkatli durmuş yoluna. Ümidelim ki kullarına yaşırmışız inkar uğruna. Senin kullar jiteklerimine meşakkatli durmuş yoluna. Durmuşu dilimi gelsin yalnız kavu. Alışıtkandır indi kulları. Kullarına yal verir diye üzüm şitte erkek kulları. Ümidelim erkek kullarına yaşırmışız inkar uğruna. Senin kullar jiteklerimine meşakkatli kalkoz yoluna. Ümidelim ki kullarına yaşırmışız inkar virgüsüne. Senin kullar jiteklerimine meşakkatli çıkıptır yoluna. Bu yılda 4 yıllık yazgan idim. 30 yıl dayak kıdası sonuçta bulup şeker Gölye Hanım'a. Onu benim eneyim kula. Benim eneyimden siyah koynar seni. Bugün ol eneyim zalda otura. Eneyim basar. Rahmet sinir eneyim basar. Bu alkışlar sinir. Tıpkı bilmez ana kullarına yazsınıydı kayıken bu yarga. Altın karı belen ülkey gelgen senin isminle o yarga. Kuşamı gelenlerge geldi. Kuşamı gelen yaşırmışız inkar uğruna. Senin kullar jiteklerimine meşakkatli durmuş yoluna. Ümidelim ki kullarına yaşırmışız inkar uğruna. Senin kullar jiteklerimine meşakkatli durmuş yoluna. Meşakkatli durmuş yoluna. Ümidelim ki kullarına